Yüzü dərslərine birinçilərdən bulub Pitreş'nin birinci məktəbi başlanğıç sınıfları yeri başladılar. Fizkultura dərsi basseynda 45 minut түгел 2 saat davam edə. Я очень рад, что построили этот бассейн. Bunday бассейн açılğanğa min bik şad. Hazır dərslər də şunda uza. Əybət bilgi alу mümkünlüğü var. O keçirişlərin sözlər bilən anlatıb bulmay. Ну, тут очень хорошо. Шундай зур бина бик рәхәт монда. Әлеге менә кечкенә бассейнда йөзәбез. Чөнки күбесе йөзә белми әлегә. Потому что некоторые не умеют плавать. Физкультура укытучысынан кала мәктәп укучыларын сыйныф җитәкчесе һәм инструктор коткаручы да өйрәтә. Эти занятия у нас будут проходить. Дәресләр айына 2 тапкыр үтәчәк. Балаларның күпчелеге бассейнга әти-әниләре белән дә йөри. Йөзә беләләр, рәхәтләнеп шөгыльләнәләр. Благодаря тому, что у нас в районе появился бассейн. Бассейн ачылуга мәктәп укучыларын йөзәргә өйрәтү мөмкинчелеге туды. Бу бик актуаль. Шулай итеп судагы гадәттән тыш хәлләрне һәм травматизмны кисәтәбез. Потому что как бы особенно. Районда бассейн август айында ачылды. Сентябрьдән спорт мәктәбеннән бушлай дәресләр уза. Аларга һәрдаим 60 бала йөри. Бушлай төркемнәргә өлгермәгәннәрне түләүле тренерга йөрү мөмкинлеге дә бар. Шулай ук акваэробика һәм икле хатын-кызлар өчен төркемнәр дә оешкан.